Исәнмесез, хөрмәтле жюри әгъзалары. Алинә Руслан кызы Кәримова буламын. Гүзәл Башкортстанның төньягында торамын. Краснокама туган ягым. Минем кеше ватаным. Баръязибаш авылымны данлап ата һәр таңым. Иребезгә карау алтын, биргән як туган ягым. Кем яратмас Хамир Насрый, Филүз Гараев ягын. Әлфия Авзаловалар, Әлфинәләр туган як. Эсфир Муса Ягудиннар хөрләп иҗат иткән як. Беренче кызыбыз Кәримова Алинә Руслан кызы. Мин балаларны нишен төшердем. Беренчедән ул визитка өчен, чөнки үзе турында күп нәрсә дә сөйләмәде ул. Шигырь белән дә сөйләгәч, минем өчен ниндидер эчкерсезлек җитмәдеме, чынлык җитмәде. Һәм шулай ук татар халык ашларын пешерүенә ышандым. Бик яхшы итеп пешергән пичмакларын. Һәм балны төшердем концерт номеры өчен. Ул үзенең шигырен сөйләгән иде. Әлбәттә, шигырь дә матур, ләкин минемчә тышкы кыяфәте, тузган чәчләр миңа ниндидер күңелемә шиклек кертте. Шуңа күрә балларын да төшердем. Һәм интеллектуаль этап бик яхшы булмаган. Шуңа күрә гомуми балл 21 балл булды. Кыз бик сөйкемле. Үзе шигырьләр яза, ләкин шулай ук визитка өчен төшердем. Шул ук бер үк сәбәп белән концерт номеры өчен дә төшердем мин аңа балл, ул тышкы кыяфәт. Һәм үзе язган шигырь әйе бик яхшы, афәрин, мин шигырьләр яза белмим, миндә мондый сәләт юк, ләкин шигырьне сөйли дә белергә кирәк. Монда бераз җитмәде бу, һәм кул эшләре дигәндә үзенең кул эшләрен күрсәтте, үзенеңме юкмы белмим, чөнки ул күрсәтмәде эшләгәнен. Моның өчен шулай билгене төшердем. Гомуми балл 18 килеп чыкты. Исәнмесез, хөрмәтле жюри әгъзалары. Бүген мин сезгә бик тәмле оч-почмак пешереп күрсәтермен. Иң элек эшне башлаганчы мин аяк кыш киям. Аннары башыма яулык бәйлим. Эш алдыннан кулыбызны юу мәҗбүри. Кулыбызны сөртәбез. Мин эшкә әзер. Эшебезне башлыйбыз. Безнең ингредиентлар әзер. Итне турап куйдым. Суган белән бәрәңгене вакына кисәкләргә турап салам. Минемчә, Алинә афәрин, бик тырышлы күренеп тора. Шулай кул эшендә мин балны төшердем, 3 кенә балл бирдем, чөнки кул эшләре минемчә җитеп бетмәде, эшләп күрсәтмәде дип әйтсәм ялгыш булмам. Инде концерт номеры өчендә мин концерт номеры өчен 5 балл бирдем, чөнки үзе язган шигырь. Мин үзем шигырьләр яза белмим, шуңа күрә монысы инде миңа бигрәк тә ошады. Гомуми балл 21. Алинәгә рәхмәт катнашканы өчен, тырышканы өчен, чын күңелдән тырышкан икәнлеге күренеп тора. Бу кызның мин һәр вакытта да укучыларны, бигрәк тә балаларны иң югары балл белән билгеләргә тырышам. Ләкин башта иң югары билгеләрне куеп чыксам да, аннары соң башкалар белән аермада хәл итәсем бит инде күп әйберне. Шуңа күрә мин 4-ле дә куйдым, 5-ле дә куйдым. Бер үзгәрттем, икенче үзгәрттем. Һәр вакытта да ничектер теге аерым гына билге кую авыр булды. Ахыр чиктә минем бөтен фикерләремне туплап, гомуми балл 20 булды.
Шума чигү белән чиктем ап-ак мендәрләр. Чишкеләргә күз камаша, күтәрелә күңелләр. Күңел җәүһәрләре диеп, халкым бик белеп әйткән. Җанга якын, матур була, үз кулың белән чиккән. Бу якмаларга карагыз, ничек уңай бәйләнгән. Ыргак кебек энә белән гүя кояш эленгән. Хач чигүе бигрәк күркәм, күзләрне камаштыра. Гүзәллегенә таң калган, күпләрне адаштыра. Беренче бик сөйкемле кыз, карауга шундый башта ук карый башладык бит инде. Беренче сан белән бирелгән Алина исемле кызыбыз Башкортстаннан визиткасында аның инде ак күлмәктән борчак сибелгән, ак калфактан чәчләр шундый матур менә визиткасы искитмәле. Карауга инде шундук теге сөенеп, менә бит безнең кызларыбыз җитмәсә андый яшь кызларны карагачтан күңел сөенә. Яшь кызлар нидер ризык пешерсәләр дә теге фәрештә канатын җәеп тора дип әйтәләр бит инде. Шундый бәләкәй куллар белән камыр пешерәләр. Шулар сөенеп карадым. Гомуми чагыштыру белән менә безнең Райла әйтеп китте. Башта югары баллар куеп чыктым. Аннан соң әзрәк инде туктале дисең, бусы бит әле булайрак икән моның дип чагыштыру белән гомуми балл 22 булды. Башкортстаннан кызыбыз менә татарча сөйләшеп, шушы башкорт далларын күрдем мин хәтта визитка әйткәндә. Шуңа күрә молодец булдырды, афәрин әйе. Ничә балл? 22 балл гомуми минем куйдым. 22 балл. Кәримова Алинәгә фикер, нәкъ менә сезнең тыңлап утырдым, шундый фикерләр, миндә дә нәкъ шулай фикерләр канатланды. Һәм инде аның иң беренче менә күренеп тора бит аның калфагының дөрес килеше миңа бик ошады. Калфак без сөйләгән, нәкъ без таләп иткән, нәкъ кай җирдә менә ябылып торырга тиеш, калфак нәкъ шулай итеп Мин аны күрмәгәндәем менә бит профессиональный булгач калфагын дөрес итеп киюендә, менә аннан соң хәзер ул теге ашарга пешергән вакытта да ничә итеп киенү сулларына бөтенесе күрсәтә аны менә шунысын башта бәйлибез монысын, аннан киябез дип. Нәкъ бара ул тәртип нигезендә бара. Аннан соң менә һәр кулны юып куябыз сабынлап дип. Менә шушы тулылыклары да миңа ошады. Алина барсы 21 балл җиде. Чынлап та менә мин сез әйткәнне кабатлап тормыйм, аның кул эшләрендә эшнең барышы күрсәтелмәде. Эшнең барышы күрсәтелмәгән икән, бөтенебездә дә ул шикләнү хисе уята. Эшнең барышы күрсәтелү булмагач инде менә ул балл түбән төште аның. Һәм инде интеллектуаль балда аның түбән төшкән иде, менә шушы нәтиҗәдә ул барсы безнең 20 балл җиде минем тарафтан. Мин сезгә үзем язган шигырьне сөйләп күрсәтәм. Тукай теле. Ана телем бар минем, Тукай теле, татар теле. Һәммәбезнең дә шөкер бар, туган теле, газиз теле. Һич кайчан да, бер җирдә дә онытмыйм туган телне. Иң кадерле изге мирас Тукай теле.